بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Televizordan bizden bik yer biznesmenler ya bulmasa biznes alıp baru degen düşüncelerini, sözlerini yer işitirge to'g'ri kele. Shundan da biznes so'zi aytilgan vaqtda bu nechikdir qayadir yiroqda zo'r aqchalar bilan ishlagan kishiga qog'ila kebek tuyula. Әмма, muhtaram kardeşler, şuşu sözünün asıl мәгънәсенә карасак, İngiliz теленнән ул тәрҗемә ителә эш дип, работа. Урысча әйткәндә. Һәм шуңа күрә гарәп теленә тәрҗемә итсәк тә, ул була гамәл. Димәк, әгәр дә шушы сүзне турыдан-туры тәрҗемә итеп, әгәр дә без аны эш дип карасак, гамәл дип карасак, бу бизнес сүзе безнең бөтенебезгә кагылганын аңлыйбыз. Әгәр дә кемдер булса, мәсәлән, ниндидер эш белән шөгыльләнә икән, бу аның бизнесы. Әгәр дә кеше чигү-чигә икән, әгәр дә кеше як баш бәйле икән, әгәр дә кеше базарда сата икән, хәтта урам сиберә икән, чүп-чар җыя икән, димәк, булар бөтенесе дә, мөхтәрәм кардәшләр, бизнес була. Гамәл, эш, я булмаса бизнес дидек шулай бит. Бу гыйбадәтнең бер өлеше. Менә моны аңларга тиеш мөселман кешесе. Ягъни аның шушы эш белән шөгыльләнүе, үзенә яки җәмгыятькә файда китерүе, бу турыдан-туры Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алу. Мәсәлән, шундый бер тәртипләр бар. Һәрбер эштә булырга һәм эшләнергә тиеш изге ният белән. Изге ният нәрсә дигән сүз ул? Бу гаиләмә хәләл акча алып кайтам. Я булмаса хәрәмгә кермим, ягъни урламыйм, таламыйм. Үз кулым белән, акылым белән яки акчам белән эш итеп, мин хәләл мал табырга телим. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, җәмгыятькә файда китерәм дип син ният кылырга тиеш. Менә шулай иткән вакытта син эшләгән эш ул әйләнә савапка. Ул әйләнә гыйбадәткә. Чөнки син турыдан-туры кешегә файда китерә башлыйсың. Шуннан да, әгәр уйлап карасак, шушы бизнесның дип әйтгәндә, я булмаса ниндидер эшнең нигезендә ята җәмгыятьнең ихтыяҗы. Җәмгыятьнең ихтыяҗы булмаса шушы син эшләгән эшкә, син ул эшне эшли алмыйсың. Син банкротлыкка чыгасың, чөнки таләп булмаячак. Менә шуңа күрә дә, әгәр дә син чын күңелдән кешегә файда китерәм дип ният кылсаң, эшләгән эшең сиңа савапка әйләнә. Икенчедән, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу эш булырга тиеш хәләл. Хәрам эш белән шөгыльләнеп, хәтта шушы эшкә синең таләп булса да, кешеләр шушыңны синнән сорасалар да, хәрам эш белән шөгыльләнү бу җәмгыятькә зыян китерү була. Мәсәлән, әлеге дә баягы аракы сатулар булсын, яки әлеге дә баягы Аллаһ Тәгалә безгә тыйган шулай бит. Хәрам итләр, хәрам хайваннар, дуңгызлар булсын, шулар белән шөгыльләнү. Я булмаса, ниндидер отыш уеннары белән шөгыльләнү һәм башкасы. Менә бу әйберләрнең зыянлы булуын хәзер җәмгыять таңлый башлады. Шуңа күрә дә шушы җәмгыятьнең ихтыяҗыннан чыгып, дәүләт тә шушы эшләргә карата катгый таләпләрен кертә, ә кайберләрен бөтенләй тыя. Чөнки монда акча эшләү бара, әмма җәмгыятькә буларның берсенең дә файдасы булмаска мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, эшләгән вакытта бик мөһим үзеңнең эшеңне сыйфатлы итеп эшләү. Менә монысы өченче кагыйдә. Чөнки әгәр дә син сыйфатлы итеп эшләмәсәң, синең уеңда акча гына булса, бу инде үз чиратында сине күрсәтә бер нәфисле кеше итеп. Син җәмгыятькә файда китермисең, син бары тик акча гына алган булып чыгасың. Безнең хәзерге вакыттагы, әйтик, бизнес секторы, я булмаса хезмәт күрсәтү секторы менә шушыннан зыян күрә.
Бик күп очракта без очрашабыз сыйфатсызлык белән. Хәтта мәсәлән, шул ук машинага килгән вакытта да. Күп очракта сатып аласың, ул машинаның кимчелекләре җыйган эшләгән вакытта ук инде булганы ачыклана. Я булмаса, шул ук сантехникны чакырасың өйгә. Эшләп чыгып китә, әмма ул куйган әйберләр сыйфатсыз булып чыга. Я булмаса, берникадәр вакыттан соң тагын аны чакыртырга туры килә, каядыр барып бетермәгән, кысып бетермәгән, дөрес ялгамаган һәм башкасы. Һәм шуңа күрә дә шушы 3нче кагыйдәгә нигезләнеп, без әйтә алабыз, кеше эшләргә тиеш үзенең белгән эшен генә. Кай вакытта кеше акча китерә дип теләсә кайсы эшкә барып ябыша. Белмәсә дә, аңламаса да. Шушы эштә аның тәҗрибәсе булмаса да. Эшли ул, әйли, акча китерә ул аңа. Әмма аннан соң акча түләгән кешеләр аны сүгеп, ачуланып калалар. 4нче кагыйда, мөхтәрәм кардәшләр, шушы әгәр дә син хезмәт күрсәтәсеңме, бизнес эшлисеңме, һәр вакытта да сиңа түләгәннән артыграк итеп хезмәт күрсәтү күздә тотыла. Мәсәлән, кеше килдерә сиңа 1 килограмм алма алды. Син аңа бирәсең 1 килограмм һәм бер алманы истәп, менә монсы сезгә күчтәнәч дип. Я булмаса, кызыгызга, малайыгызга бирегез дип. Һич югында елмаеп аңа әйтәсең: "Рәхмәт сезгә, шушы миннән әйберне алган өчен" дип. Я булмаса, хезмәт күрсәткән вакытта әйтик, син машина юасың ди. Машинаны юырга гына сөйләшенгән, әмма син юасың, әле тагын сөртеп тә чыгасың. Монсы сезгә миннән бүләк булсын дисең. Ягъни тиешеннән әзрәк артыграк итеп эшләп кую. Бу беренче чиратта синең шушы кешегә яхшылык теләвеңне күрсәтә. Икенчедән, шул ук кеше сиңа икенче тапкыр киләчәк. Синең рәхим шәфкатеңне күреп, яхшы карашыңны күреп, яңадан сиңа килеп, синең хезмәтеңне кулланачак һәм ул сиңа яңадан истәмә табыш китерәчәк. Менә бу да җитеп бетми кызганычка каршы безнең әле өлкәдә дип әйтергә кирәк. Шулай ук инде 5нче кагыйдәсе, мөхтәрәм кардәшләр, киң күңелле булу. Сату алу эшлисеңме син, хезмәт күрсәтәсеңме син, ике якта да киң күңелле булу кирәк. Мәсәлән, акча түләгән кеше дә акчасын әзрәк артыграк бирә. Мәсәлән, бирә дә акчасын узачысы кирәк түгел ди. Үзегезгә калсын ди. Мәсәлән, менә бу аның киң күңелле булуын күрсәтә. Әмма теге якта шулай бит. Киң күңелле булып, мәсәлән, әйберне артыграк бирергә мөмкин. Я булмаса, хезмәтен дә үзенең күбрәк күрсәтергә мөмкин. Менә бу кара каршы булуы, шушы хезмәтнең ике яклы булуы, ул, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләргә дустана мөнәсәбәт сакларга ярдәм итә. Чөнки безнең бит шундый гыйбарә бар. Мәсәлән, акча бирәсең дә, акчасы түләнгән аның эшләсен. Бу караш, шулай бит, алпавыт карашы. Ниндидер кыл биләүче карашы. Ул синең теге кылың кебек. Әмма хезмәт күрсәтәме, әйбер аламы, андый караш булырга тиеш түгел. Син дә, ул да, сез икегез дә бер тигез. Сез икегез дә бер-берегезгә мохтаҗ. Акчасы булган кеше мохтаҗ хезмәткә, хезмәт күрсәтә белгән кеше мохтаҗ акчага. Сез бер-берегездән башка яши алмыйсыз. Һәм шуңа күрә дә әлбәттә бер-береңгә карата рәхим, шәфкатьле булырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең шушы чираттагы кагыйдә ул да булса эшләгән вакытта, я булмаса хезмәт күрсәткән вакытта бурычка биреп тора белү. Кай вакытта бурычка да эшли белергә яки биреп тора белергә кирәк. Бу синең үз чиратында киң күңелле булуыңны күрсәтә. Һәм икенче якта бу синең ярдәмчел булуыңны күрсәтә. Теге кешегә синең файда китерүеңне, изгелек теләвеңне күрсәтә. Әйе, алдау очраклары да бар. Кертеп бирмиләр шулай бит. Әмма Аллаһы Тәгалә синең кылган изгелегеңне бер вакытта да җир өстендә калдырмый. Син бер вакытта да югалтмаячаксың, әгәр дә моны Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәң. Менә күргәнебезчә, без сезгә санап киттек 5-6 кагыйдә генә. Әмма шушыларны гына үти алсак үзара, ни кадәр әйбәт булыр иде, эшләребез алга барыр иде, мөнәсәбәтләребез яхшы булыр иде. Һәм ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, әле ул аның әдәпләрен, кагыйдәләрен тагын да өйрәнеп китсәк, без үзебезгә
шундый матур мөнәсәбәтләр җәмгыятьтә дөрес аралашуны төзи алыр идек. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.